Дәреснең практик өлешенә күчәбез. Беренче мәсьәлә. ABC өчпочмагының ады медианысы BC ягыннан адыга тигез булган DE кисемтәсе кадәрле дәвам ителгән һәм E ноктасы C ноктасы белән тоташтырылган. A өлешендә ABD һәм ECD өчпочмакларының тигезлеген исбатларга, ACD почмагы 56 градус, ABD почмагы 40 градус булса, ACE почмагын табарга. Мәсьәләнең шарты буенча ABC өчпочмагы һәм AD медианысы бирелә. Димәк, AD һәм DE кисемтәләре тигез. Шулай ук ACD 56 градус, ABD почмагы 40 градус дип бирелгән. Исбатларга ABD һәм ECD өчпочмакларының тигезлеген һәм ACE почмагын табарга. Мәсьәләнең шарты буенча AD һәм DE кисемтәләре тигез. AD медианы, димәк, медианы билгеләмәсе буенча BC ягын урталай бүлә. BD һәм DC кисемтәләре дә тигез. ADB һәм CDE почмаклары тигез, чөнки BC һәм AE турылары кисешкәндә барлыкка килгән вертикаль почмаклар. Ике ягы һәм алар арасындагы почмагы буенча ABD һәм ECD өчпочмаклары тигез. Бу өчпочмаклар тигезлегенең беренче билгесе. Исбатланды. Хәзер B өлешенә күчәбез. ACE почмагы ике почмактан тора. ACB һәм DCE почмакларыннан. ACE почмагын ABD һәм ECD өчпочмакларының тигезлегеннән чыгып таба алабыз. Ягъни тиңдәшле рәвештә DCE һәм ABD почмаклары 40 градус була. Шарт буенча ACB 56 градуска тигез. Димәк, ACE почмагын табу өчен ACB һәм DCE почмакларының суммасын табарга кирәк. Ягъни 40 градус кушам 56 градус һәм җавапта 96 градус килеп чыга. Бүгенге дәрестә өчпочмакның биеклекләре, бисектрисалары һәм медианалары белән таныштык. Киләсе очрашуларга кадәр сау булыгыз.